Көннәрнең салкын торуы Татарстанлыларны электр җылыткычларын кабызырга мәҗбүр итә. Шуңа да җылылык сезонын вакытны сузмыйча башларга җыеналар. Республиканың 9 районында җылылык бирелгән инде. Казанда исә батареяләрне 21 сентябрьдән кабызачаклар. Шулай да бүген үк күп санлы социаль объектларга җылы биргәннәр. Кайда икәнен Илдар Сафиуллин белә. Казанның 312 номердагы балалар бакчасында сабыйлар бүген аеруча шат һәм бәхетле. Чөнки монда иң беренчеләрдән булып җылы биргәннәр. Батареялардан гына түгел, хәтта идәннән дә җылылык бөркелеп тора. Балалар бакчасы мөдире җылы бирүләрен сорап гаризаны кичә юллаган була. Җавап көттермәгән, шул ук көнне бүлмәләр җылына башлый. Балалар шишенәләр, йоклыйлар. Хәзер бик җылы бакчада. Әле бераздан соң батареялар тагы да кайнарланып, тагы да җылы булыр. Казан котельнялары тулысынча әзер 21 сентябрьдән йортларга җылылык биргән ниятлиләр. Һәр хәлдә мондый максатны башкала мэры Илсур Метшин куйды. Хәзерге вакытта без Казан шәһәренең Мөштәри урамындагы котельняда торабыз. Монда барысы да автоматлаштырылган һәм заманча җиһазлар белән көйләнгән. Тиешле температура үзеннән-үзе саклана дигән сүз. Җылылык сезонына хезмәткәрләр дә, техникада җиһазлар да барысы да әзер. Бары тик менә шушы кранны бурып җибәргә кирәк һәм йортларга үзеннән-үзе җылылык килеп җитә дигән сүз. Без әзер. Bu yoluna zorluklar işlendi. Наил Миңнуллин Казан үзәгендәге котельняда эшләй. Йортларда җылы булсын өчен күңел җылысын биреп хезмәт куя ул. Ремонтный эшләр işlendi. Оборудованиелар, техник обслуживание узды. Гидроиспытание булды сетләрнең. Рәсми рәвештә җылылык сезоны башлануның үз шартлары бар. 5 көн рәттән урамда 8 градустан артмый икән, өйләргә җылы бирелергә тиеш. Татарстанның 9 районында инде бүген үк җылы җибәрелгән. Беренче итеп Муслюмова һәм Тюләче районында җылылык җибәрелде 14 сентябрендә. Әгәр дә өйдә салкын булса, сез идарәче компанияга әйтә аласыз. Җылылык бирү мәсьәләсен һәрбер муниципалитет үзе хәл итә. Беренчедән җылылык бирелә мәктәпләргә һәм бүтән социаль объектларга. Аннары гына җылы бирелә өйләргә. Хәзер көндезләрен урамда 10-14 градус, алдагы көннәрдә җылы һава торышы көтелми. Пока не ждем, нас все устраивает пока. Все тепло у нас. Тәрәзәләр куйдырдык. Импортный тәрәзә. Җылылык кирәкме сезгә? Җылы кирәкми пока. Более-менее, особенно когда один в комнате закрываешься, в комнате тепло. Яршылда мәктәп һәм балалар бакчаларына җылы бирүне иртәгәдән башлыйлар. Более 18 километров тепловых сетей. 18 километрдан артык җылы үткәргечләр алыштырылды. Басымга чыдамлыгын да тикшердек. Без шәһәр халкына җылылык бирергә әзер. Фатирларга 3-4 көннән соң моның өчен идарә компанияләреннән гариза булырга тиеш. Минем әби 90 яшьлек, атаңа салкын инде. Җылы бирсәләр әйбәт булыр икән иште. Фатирларда уже бик салкын инде, балалар туңа. Яшь балалар бар бит. Ребятишки, вам не холодно? Түбән Камада кайбер балалар бакчалары һәм мәктәпләргә җылылык бирелә башлады. 18 сентябрьгә кадәр барлык социаль объектларны җылылык белән тәэмин итәргә җыеналар. Илдар Сафиуллин, Илшат Аюпов, Гадмин Дубаев, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы.